Сегодня мы сражаемся, чтобы никому и никогда не пришло в голову, что Россия, наш народ, наш язык, нашу культуру можно взять и вычеркнуть из истории. Сегодня нам нужна консолидация всего общества. Приказываю вам вернуться живыми, здоровыми. Кеше тоже малайларны узаттык. Алар белән йөрдек. Алырга нәрсә алдым, шуларны алырга тырыштым инде. Илнең төрле төбәкләре, шәһәрләре йөзләгән хәрби комиссариатлар һәм бер үк күренеш. Повестка белән йөрәк кушуы буенча алар китә. Фәрхәт Михайлов повестканы бер көн элек алган. 5 ел элек Тоцки шәһәрендә хезмәт иткән егет дизель техниканың бар нечкәлекләрен белә. Әтиләр, бабайлар тоже бит алар кем берселәр кашып бармаган. Кирәк барабыз. Якын кешеләрне кайгырмасыннар. Бөтенләй бер рәвәт була. Сельсоветтен ауыл председателя шақырды да ауылда. Военкоматтан список келдірамыз. Военкоматқа бара керек деп. Мен де ұзақ орамша бардым. Кеше барғаным. Кеше берділер бүгінге повестка. Как говорится, долг родине. Аларны дуслары, туганнары озата. Бу атнада Түбән Камада озатучыларның саны 5000-гә җитте. Яршаллыда 1000-нән артты. Әлмәттә дә шуннан ким түгел. Горурлана. Кошып йөрмәделәр. Ана йөрәге түзәргә тиешле. Bütün бәндәләргә дә аналарга сабырлык бирсен Ходай Тәгалә. Вернусь, свадьбу сыграем. Должна была сегодня, но так получилось, родину надо защищать. Казан Экспо мәйданы, меңләгән хәрби. Алар барысы да монда Татарстанның төрле районнарыннан өлешчән мобилизация нәтиҗәсендә килеп урнашты. Әлегә алар ял итәләр, бер-берсе белән танышалар, әмма берничә көннән Казанның танк училищесы полигонында алар өчен махсус укулар башланып китәчәк. Безнең менә монда сабын, гранатор гына йөрүләр, и солдатка бүтән әйберләр кирәк. Шүпрәле егет Ленар Әймәтов 5 ел элек хәрби хезмәтне Казанда узган була, пулеметчы һөнәрен үзләштергән. Уенда да югыда, ничек кашырга. Чөнки мен аңлыйм, то что кирәк, значит кирәк. Казан Экспода хәрбиләр өчен иң уңайлы шартлар булдырылган. Башка төбәкләрдә вакытлыча урнашу пунктларыннан канәгатьсезлек белдерүчеләр булса, Татарстанда бу эшне республика дәрәҗәсендә оештырдылар һәм контрольдә президент шәхсән үзе тота. Бу атна башында ул Казан Экспо мәйданында танк училищесы полигонында карап чыкты, хәрбиләр белән һәм чакырылучылар белән аралашты. Хәрбиләрне көнгә 3 тапкыр ашаталар. Намазда булучыларны күздә тотып, хәләл ризык әзерли башладылар. Татарстан мөфтие кичә генә монда булып китте. Соңгы көннәрдә юридик медицина пунктлары ачылды. Президент кушуы буенча хәрбиләргә мунча көйләп куйдылар. Башта әзме күпме булса да авыррак булып алды инде бөтен балаларга, әти-әниләргә. Хәзер бөтенсе дә әйдә алга гына диләр инде. Бер-беребез белән бик каты дуслашабыз, исәнләшәбез, сөйләшәбез. Күбесенең алган кредитлары бар, ипотека буенча, күбесенең бар, суд решениеләрдә бар, исполнительный производстволарда бар күбесенең кулларында. Шуңа күрә бүген шуларның бөтенесенең бу юнәшләргә вопрослары борчый. Исәнмесез, минем исемем Лилия, нинди соравыгыз бар? Илдәге вазгыять көн үзәгендә торган сорауларны да үзгәртте. 3 ел элек пандемия башлану сәбәпле оештырылган 122 кайнар линиясе бүген өлешчән мобилизация буенча килгән сорауларга җавап бирә. 10 көн эчендә 13 меңгә якын кеше шалтыраткан, тәүлек әйләнәсе 70 оператор эшли. Топ иң еш бирелүче сораулар студентлардан кемнәр бармыйча кала ала, моңарчы хөкем ителеп, хәзер иректәге кешеләр чакырылачакмы, хәрби белгечлегем бар, әмма мин өлкән яшьтә алачаклармы? Әниләр, әтиләр, хатыннары шалтырата, ирләре өчен борчыла. Безнең күп сорауларга җавап бар. Булмаса язып алабыз. Соңрак шалтыратып аңлатабыз. Ир егетләрне иң нык борчыган сорауларның берсе банкка тиешле кредит түләвен кичектереп буламы? Вакытның шикләнгәнен исәпкә алып, бу атнада Дәүләт Думасы өлешчә мобилизация буенча алынучылар өчен кредит каникуллары турындагы законны кабул итте. Мисал өчен банкка телефон аркылы да була, үзләренең гозерләрен җибәрәләр. Үзләренең шушы спецоперациядә катнашкан кагазларын күрсәтәләр, җибәрәләр. Шулай ук банк үзендә мөстәкыйль рәвештә үзәк банкка мөрәҗәгать итеп, яки оборона министрлыгына алар аркылы да ул кагазларын алырга мөмкин. Өлешчә мобилизациягә кагылышлы сораулар көндә-төндә Объясняем РФ рәсми порталына килеп тора. Ул халыкка төгәл мәгълүмат бирү, ялган хәбәрләр таралуына юл куймас өчен ил хөкүмәте тарафыннан ачылды. Әлегә сайтта 250 сорауга җавап бар. Ежедневно таких вопросов действительно много. Сораулар күп, без аларны көн сайын федераль үзәк һәм оборона министрлыгы вәкилләре белән эшкәртәбез. Шуңа безнең сайт көн сайын яңгырап тора.
Күпчелек районнарда хәрбиләрне көндәлек кирәк ярак белән тәэмин итеп узаталар. Гади халык, эшмәкәрләр дә, предприятиеләр дә бу эшкә кушылды. Безнең авыл җирлегенә менә бүген бер машина тутырып алып килдек киемнәр, носкилар, эшке киемнәр, термобельялар, курткалар. Яңа атнада тупланган ир-егетләр өчен укулар башлана. Ул Казан танк училищесы базасында узачак. Монда безнең республика гына түгел, Идел буе округының кайбер башка төбәкләреннән килүчеләрен дә әзерләячәкләр. Җомга көн кич белән Илһам Шакиров исемендәге концерт залында егетләр өчен концерт узды. Монда Суворов училищесы җитәкчесе Валерий Миронченко хәзер әзерлек башлануын хәбәр итте. Командирларны тыңларга, мөмкинлек булган сайын игә шалтыратырга киңәш итте. При каждой любой возможности, если у вас появится, звоните домой. Поприветствуйте своих родителей, своих близких, своих детей, чтобы они знали, что вы живы и здоровы. Алия Хайретдинова, Филюза Хамидуллина, Гадел Миндубаев, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.